bilmeyen fiksiler Kichkina bo'lsa-da, yo'qligi qiyin olarning turmushin. Kim narsin bu fiksiler eydeli sır bulsun Tezatib biri olar Bütünüsün bizga telefonni udukni Saati bizni de bilmegenleri yok şu bilalar borisin. Kim narsin bu fiksiler eydeli sır bulsun Kim narsin bu fiksiler eydeli sır bulsun Компакт-диск. Кусачка! Кит bundan. Кая югалды инде ул? Менә. Сәлам, Димдимич. Нинди диско? Сәлам, Нолик. Сәлам, Симка. Бу Гулливер Лилипутлар илендә дигән мультик. Безнең сыйныфтагы Вася биреп торды. Иртәгә кайтарырга кирәк. Нәрсә турында? Бер кешенең менә шундый кичкенә генә кешеләр янына ләгүе турында. Фиксиләр менә? Фиксиләр түгел, лилипутлар. Лилипутлар? Әйе, беләсеңме? Минемчә, сез фиксиләр лилипутлардан барлыкка килгәнсездер. Юк инде. Бабакай фиксиләр тарихын бөтенләй башкача сөйләгән иде. Ниндидер әйбер әйбәт ясалган булса, аны күңел биреп ясалган дип әйтәләр. Борынгы заманнарда осталар намус белән эшләгәннәр. Һәр эшләгән җайланмаларын алар җан җылысын кушып ясаганнар. Әнә шул кичкенә җан кисәкләре нәни осталарга фиксиләргә әверелеп, төрле җиһазлар эчендә яшәп, карап, сис тартып торганнар. Менә ничек беренче фиксиләр барлыкка килгән. Хәзер бөтен әйберләрне кешеләр түгел шул, фабрикада машиналар ясый. Шул сәбәпле кешеләр җылысына өмет калмады да диярлек. Фиксиләргә үзләренә балалар табып үстерергә, аларны чын гадел осталар булсыннар өчен аларны укытырга туры килә. Менә белдеңме инде? Бернинди дә лилипутлар түгел без. Без фиксиләр. Әйе, фиксиләр. Карале, Димдимыч, күрсәт әле безгә шул мультикны. Әйе, минем дә күрәсем килә. Бик тә. Хәзер күрсәтәм. Ой, диск укылмый. Бузылгандыр. Васяга дискны ничек кайтарам инде? Кайгырма. Хәзер карыйбыз. Рәсемле ягын аска борып сал әле. Димдимыч, нигә ул кайнатмага буялгансың? Ни, кул белән тоттым бит мин аны. Бүтәнчә ничек? Синең диск белән эшли белмәвең күренә. Үзең беләсеңме соң? Мин беләм. Дискка яхшы микроскоп аша карасаң, төрле узынлыктагы нәни генә буразналар күрергә мөмкин. Алар ярдәмендә дискка мультиклар, уеннар яки музыка языла. Уйнаткычта бу язманы лазер нурлары укый. Аңладыңмы, Димдимыч? Аңладым. Син дискка юылмаган кул белән тотынгансың. Күрәсеңме нәрсә килеп чыкканын? Күрәм. Лазер нурлары мультикны ничек укый алсын хәзер? Бер ничектә. Шуңа күрә, Димдимич, дискны читләреннән генә алырга кирәк. Тырналмасын өчен махсус тартмаларда сакларга кирәк. Бу дискны нишләтергә? Ташларгамы ни? Ашыкма. Нолик, зур җыештыру игълан ителә. Китер себеркеләрне.
Димыч, тикшер дискны. Ага, шәп. Хәзер дөрес тотасың. Ура! Диск укыла! Ура! Лилипутлар турында мультик карыйбыз. Эй, Гулливер, ә син ник утырдың? Син бу мультикны күрдең бит инде? Шуннан ни? Ничек ни? Кара әле теге дисклар емен. Кая сакларга кирәк аларны? Тартмаларында. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер булсын.